Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Аделия Бирханова. Зур сынаулар узган чыгарылыш класс укучыларының туган мәктәпләре яраткан укытучылары белән саубуллашыр көннәре дә җитте. Быел районда 115 укучы 11-487 бала 9 сыйныфны тәмамлады. Үзәк мәйданда узган чыгарылыш кичәсеннән безнең репортаж. Зейнең 115 чыгарылыш сыйныф укучысы тормышында истәлекле, онытылмаслык матур мизгелләр. Алар 11 ел буе белем алган туган мәктәпләре, яраткан укытучылары, сыйныфташлары белән саубуллаша. Имтихан алдыннан була торган йокысыз төннәр, борчылу, дулкынланулар бар да артта хәзер. Олы тормыш юлына аяк басучы укучыларны истәлекле көннәре белән район башлыгы да тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Сегодня перед вами открываются безграничные возможности. Начинается новый взрослый этап жизни. С этого момента вы несете ответственность за свою свободу в мыслях и действиях. В 2024 году со школьного порога в самостоятельную взрослую жизнь выходит 115 выпускников 11 классов, 487 выпускников 9 классов. Фән нигезләрен үзләштергән егет-кызлар аларның әти-әниләре мәйдан уртасына чакырыла. Район башлыгы мәктәпне алтын һәм көмеш медальгә тәмамлаучы, алтын фонд номинациясе җиңүчеләре булган 23 укучыны тәбрикләде. Анна Дмитриевна, выпускница школы номер 6. Спортта, мәдәният өлкәсендә уңышка ирешүчеләрне, илебезнең патриот укучыларын да аерым хөрмәтләделәр. Чыгарылыш кичәсе гадәттәгечә мәктәп вальсы белән төгәлләнде. Аделия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 7-нче мәктәпне быел 22 укучы тәмамлый. Егетләр кызларга аттестат тапшыру чарасында район башлыгы да катнашты. Зейнең 7-нче мәктәбендә шатлыклы да, моңсу да булган чыгарылыш кичәсе. 11 ел буе тырышып белем алган укучылар өлгергәнлек аттестаты ала. Биредә быел мәктәпне 22 укучы тәмамлый, шуларның берсе алтын медаль иясе. Мәктәп җитәкчелеге район башлыгы укучыларга матур киләчәк теләп, әти-әниләренә рәхмәт сүзләре җиткерделәр. Я желаю вам в жизненном пути. Конечно, легкой дороги не будет. Я еще раз говорю, жизнь – это борьба, чтобы вы всегда побеждали в каждом этапе. И, конечно, чтобы добились того, чего хотели. То свидетельство, которое вы сегодня получили, говорит о том, что у вас есть знания, что у вас есть гражданская позиция, и это свидетельство дает вам право получать в дальнейшем профессиональное образование. Уважайте себя, уважайте других людей. Чыгарылыш класс укучыларын әти-әниләре дә тәбрикләде. Бәйрәм чарасы матур чыгышлар белән үрелеп барды. Имтиханнар артта калды. Хәзер укучылар алдында киләчәккә һөнәр сайлау бурычы тора. Аделия Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 30 июньдә яшьләр көне уңаеннан Зейнең үзәк мәйданында бәйрәм чарасы узды. Кызыклы һәм мавыктыргыч чараларга бай булды программа. Яшьләр көненнән безнең репортаж. Бер мәйданда джампингларда биергә өйрәтәләр, икенче урында афротолымнар үз итүчеләрне матурлыйлар. Күңелле һәм мавыктыргыч чаралар белән үтте Зейдә яшьләр көне. Кич дәвамында төрле мәйданчыклар эшләде. Тамаша кылу гына түгел, рәхәтләнеп мастер-классларда катнашу мөмкинлеге дә булды. Сәхнәдә исә районның актив һәм тырыш яшьләрен хөрмәтләделәр. Район үсешендә тырышлык күрсәтүче егетләр, кызларга, яшьләр эшләре идарәсе хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Россия – страна возможностей. Я хочу пожелать, чтобы молодежь эти возможности использовала для того, чтобы реализовать в жизни все свои мечты, чтобы создавать семьи, чтобы растить детей, чтобы делать все для того, чтобы наша страна, наша республика, наш город процветали. Аннары әле генә тормыш корган яшь парлар, күп балалы гаиләләр сәхнәгә чакырылды. Еще раз со всей души поздравляю с годом семьи. Бәйрәм кунаклары өчен концерт программасы оештырылды. Башкала җырчысы Ван Фи, Зейнең үзешчән артистлары чыгышлары бәйрәмгә тагын да ямьстәде. Зей яшьләрен котларга пропаганда төркеме дә килгән иде. Кич буе күркәм җырларын яңгыраттылар.
Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Узган ялларда Акурайт Уилс Руси заводында гаилә көне узды. Быел оешма үзенең 6 еллыгында билгели. Предприятие хезмәткәрләре озын-озак эшләүче династияләр хөрмәтләнде. Балалар өчен ел майданчыклары эшләде. Бәйрәм чарасы хакында тулырак киләсе сюжетта. С правой стороны видим линию трехкомпонентных колес. Акурайт Уилс Руси заводы кунаклар кабул итә, биредә хезмәт куючыларның гаиләләрен, онык-оныкчыкларын җитештерү цехлары белән таныштыралар. Мондый матур чара биредә күркәм традициягә әйләнде. Балалар кызыксынып тәгәрмәч дисклары җитештерү процессын күзәтәләр. Чакырылган кунаклар арасында Равил Хамидуллин да бар. Ул предприятиедә 40 елга якын оператор булып хезмәт куя. Эшләргә җиңел, хәзер автоматизированный бөтен нәрсә. 86 елда килеп урнашкан мен 28 ел эшләдем дә, увольняться итәргә туры килде. Бәйрәм чарасы завод территориясендә дәвам итте. Балалар өчен уен мәйданчыклары эшләде, күңел ачу чаралары, концерт программасы оештырылды. Алар белән бергә өлкәннәр дә ял итте. Район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин заводның Зей өчен мөһим оешма булуын билгеләп үтте. 2024 год в Российской Федерации объявлен годом семьи. И отрадно то, что многие здесь работают семьи, трудовые династии уже создались. Я вам желаю всем крепкого здоровья, счастья, благополучия. Бәйрәм кунакларын оешма җитәкчелеге дә сәламләде. Спасибо большое, что вы в воскресный день, имея уверенно массу дел, огороды, дела, заботы, предпочли посетить нас и поприветствовать нас. От всего сердца благодарим вас, потому что для нас важно, что вы разделяете с нами эту радость, этот праздник. Особенно я сегодня счастлива видеть детей. Аннары заводта ирле хатынлы хезмәт династияләре белән эшләүчеләр сәхнәгә чакырылып аерым тәбрикләнде. Алар барлыгы 18 гаилә булдылар. Является прекрасным работником, стаж на предприятии уже совместный, если посчитать, более 50 лет. Оешма тарафыннан уздырылган мондый чаралар тагын да рухланып эшләргә стимул бирә ди хезмәткәрләр. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Кояшлы көннәрдә кызынып су кереп калу өчен ашыга халык. Ләкин бу рәхәтлек артында фаҗига дигәне дә сагалап кына тора. Зейдә махсус уңайлыклары булган бер генә су керү урыны бар. Безнең төшерү төркемендә пляжда ял итүчеләр белән аралашып, коткару хезмәте эшен күреп кайтты. Эссе көннәр тәэсирен аз булса да киметү максаты белән зәйлеләр су буена ашыга. Зәй су саклагычы яр буендагы пляждан халык өзелми. Биредә иртәдән үк бала чага, өлкән яшьтәгеләр дә су кыена. Ребята, за буйки не заплывайте, пожалуйста. Яр буенда көн дәвамында коткару хезмәте эшли, медицина пункты булдырылган. Суда очрый торган бәла казаларны булдырмау безнең төп бурыч диләр. Это вот у нас медикаменты, которым мы уже первую помощь оказываем. Вот. Это вот спасательный жилет для маленьких детей. Любое какое-то там, чтобы не было, кто-то утонул или что ли, надо вот всегда работать с ребятами. Я им каждый день объясняю, ребята, вот так не надо делать. Су керү рәхәт, тик кай берәүләр куркынычсызлык кагыйдәләрен бозып үзләренең тормышын куркыныч астына куялар. Шуңа күрә коткаручылар махсус билгеләнгән урыннарда гына су керергә кирәклеген янәдән кисәтә. До открытия пляжа произведены мероприятия по очистке дна, взяты анализы, нареканий и замечаний нет. Просим вас загорать, отдыхать, проводить свободное время на нашей набережной, на нашем пляже. Эссе һава шартларында су аеруча балаларны үзенә чакыра. Нам очень нравится на нашем пляже, мы очень часто сюда приезжаем. Пока у нас каникулы, мы загораем, купаемся и устраиваем пикники. Весело проводим время вместе с большими компаниями, и нам все очень сильно нравится. Ел башыннан Татарстан сулыкларында батып үлүчеләр саны 10ннан артып китә. Күңелсез хәлләргә юлыкмас өчен тиешле кагыйдәләрне үтәргә кирәклеген онытмасак иде. Шуның белән сишәмбегә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Киләсе очрашуларга кадәр.